идара итүче партиясы, Бердәм Россия сәяси партиясы нәкъ менә бүген, ягъни Россия Федерациясының Конституциясы бәйрәм ителгәндә, бу залдагы яшьләр өчен беренче тапкыр паспорт тапшыру тантанасын оештырды. Бүген Россия Конституциясы кабул ителгән. Телевизордан да күргәнсездер. Владимир Владимирович Путин да паспорт тапшырды, партиялыш тапшырды паспортларны. Именно менә шушы бәйрәм уңаеннан үзебезнең беренче тапкыр үзебезнең илебезнең паспорттан алуга ия булган яшь райондашларыбызга шушы уңайдан паспорт тапшыру тантанасына килдем. Дөрестән дә зур вакыйга. Минем дә әле дә хәтердә кайчан паспорт алган, иншалла, без 10 класста идек. Монда кебек алайбызны залга чакырып бирмәделәр. Без киреп алдык шунда диләр. Эчке эшләр бүлегенең иске зданиедә уларда хәтердә киреп подпись куеп, шулай итеп киреп алдык. Үзебезнең Россия паспортын шул вакытта инде. Чит ил паспортлары бүгенге көндә күбегезнең бар инде сезнең. Аралашу нидә дәрәҗәдә Россия буенча гына түгел, илләр күләмендә. Инде балалар, хөрмәтле балалар, сезнең инде язмыш тормышның бик матур чагына туры килгән инде. Әгәр дә теләгегез булса, тырышсагыз, сез әллә кемнәр була аласыз, әллә кайсы илләрне гизә аласыз, әллә нинди халыкларның яшәешен өйрәнә аласыз. Шуннан чыгып үзегезнең алдагы куйган максатларыгызга ирешә аласыз. Шуңа күрә чын күңелдән котлыйм мин сезнең бүгенге тантаналы бәйрәм белән дип әйтергә кирәк. Шушы илебезнең чын патриотлары булып үсәргәсен, еллар тыныч булсын, инде сугышлар булмасын, әйтергә кирәк. Һәр вакыт тыныч тормышта сезгә яшәргә язсын. Һәм һәр вакыт әйткәнемчә, шушы илебезнең патриоты булу горурланып, Татарстан Республикасының патриоты һәм үзебезнең актанышыбызның патриоты булып сезгә киләчәктә дә яшәргә язсын. Бәйрәм белән сезне тагын бер кабат